Bir akıllı abzan, yaxşı əzirlik jimuning yartısı degan cəmaət. Şuna görə jimuning 25% indi var sanayım. Hem indi bugün kalgan 75%'ın tir dögüp işten çıkıp yollarga gerek bulacak. Bu bölmenin ideninin meydanı 14,335 kilometr. Tegisinden bir yarım köbrek degan söz. Lekin bitinde bizim tecrübemiz her 2 tapkır köbrek ayım. Şuna göre bısı tezrek barga deyiş. Şunu alay desen, bunda özünün nüansları var elanın. Birincisi mine bu. İkincisi mine bu. Üçüncüsü mine bu. Dörtüncüsü mine bu. Hayırlı gün cemaat. Siz Şakmakçı kanalında Gnomik köbek yer astında yatığımızın devam etemiz. İşke kirişemiz. Allah yerden bersin. Шулай итеп, бар ялкаулыгымны тезгенләп, эшкә һөҗүм иттем. Башымны кадерләп кенә йөрткәнгә, әүвәл тырпаеп торган кадакларын йолкыдым. Шәһәр иркәсе көрәк тә тота белми дисез инде алайса. Ник белмәскә беләм? Тоту белән эш итү бер түгел бит. Гелдәгечә тузанга батып, эштән чыгып, бетон ва таш калдыкларын капчыкларга дыңгырдатып тутырдым. Дыңгырдатмасаң капчык җитми, датсаң күтәргәндә умырткаң шыгырдый. Бу юлы саранлык акылны җиңде. Никтер тузаны азрак кебек тоелды. Җитдирәк кыланып карадым. Вәт, хәзер концентрациясе идеаль. Ышкыны чыгып шартлап чыгып ичмасаң, инде уңыш дисәң дә була. Җимерү ясау түгел, мин моңа бик сәләтле. Бик салкын бер көзге көн. Идән астында бер абый кыш килгәнче җитешмәккә үй җылытуын карый. Шын күңел берлән ясый ул кат-кат борып һәр чөен. Бик озак шунда тырышты, бер дә бозмыйча көен. Шул чагында бу абыйны чакыра өйгә пешкән аш. И абый ди, әйдә өйгә, капкалап ал, карның аш. Җитте бит, бик күп тырыштың. Ятма бер җирдә һаман. Кирче өйгә, нинди тәмле, нинди шәп ашар заман. Хаҗәтенең сүзенә каршы җавабында ага: "Тукта, сабыр ит, ашамыйм ди. Ашасам эшем кала. Көн озын иш, ул ризыкның мин һаман вакытын табам. Кирмәмен өйгә рәхәткә, булмыйча эшем тамам." Ул шулай дип кимчелек бирми ниятенә дәртенә, бик каты ихлас белән чынлап ябышты диреленә. Saat 16:57 bir gene koyulmagan reykada kalmadı. Tuzanğa batı bittim. Urmak üç kişide kumlu kişi var mı değil mi? Pisachный человек. Min tuzanlı kişi cemaat. Min komiksta olsam min tuzan gibi iş orayım mı? Toralıp. Bırak oya turbağa asılınıp kürşilerden sıraysa bulur indi. Kalksınlar. Hem de cemaat mındağı ılık problemi mine bu. Bunun üstünden güne жылытқыш жиберу дөрес булыр дип уйламыйм мин. Моның арасында бушлык калдырып. Içine жылытқычлар тутырып, идән белән тигезләп, шуннан соң гына моның өстеннән тагын жылытқычлар җибәрермен дип уйлыйм мин. 9 см чамасы калынлык жылытқыш кирәк. Минем бар 3ле, минем бар 5ле. 1 см җитмәячәк. Менә әлегә бүгенге вазифа менә шул. Менә аны тутырырга кирәк. Төпләп, җинтекләп уйлаганнан соң берәр нәрсә китереп чыгарырбыз инде без монда моңа. Башлык. Менә монда һәм менә мондагы өем тактаны саклап калыр өчен менә буларны сүтеп ташлыйм әле мин хәзер. Тынычлап кына ятмасыннар әле монда. Чөнки менә буларны кискәләү миңа жәл дөресен әйтәм. Самаризлары да бит әле бонус белән булачак. Менә бит. Плюс кына. Күпме такта, күпме утын идәндә булган. Симон самаризына кара. Әле моның яртысы идәндә ята. Тишек кулдан бөтенләй бер кыелды. Менә бу ярык сызыкчалары да булмаса, менә монда бушлык булмаса, буларны да тутырып бетерсәк, кырыйларын периметр буенча шулай тутырып бетерсәк, хәтта миңа да ошый торган була. Ап ачык бу бер җаваптыр. Бер нигә дә карамый, эш бетүгә ял тиештер, эшләргә ярамый. Булды буга инде бу җәмәгать. Һәм инде хәзер авыз тутырып әйтә алам, мин бу эшне яратмыйм, чын мәгънәдә яратмыйм, чөнки беренчедән мин гномик түгел, икенчедән мин җир астында ятарга яратмыйм. Кайбер кешеләр ятарга ярата.
Жәмәгать, егер де жер астында ятырга теләсәгез, рәхим итегез, минем монда 74 километр жер астым бар. 26-сы инде җылытылды, калган 44-ен әле җылытырга кирәк булачак. Шуңа күрә Айгөл, Булат, рәхим итегез. Бу 2 бүлмәгә җәмгысе мин бетердем, мөгаен бер 5 көн бетергәнмендер инде, яра. 26-4 километр, әйме 5 көн. Бер көндә 5-4 километр ясала, әйме бер кеше ясый аны. Теге бүлмәне 45 дип алсак, түгәрәкләп 44 урынына. Димәк, без аны 9 көндә бетерәчәкбез. Дөресрәге мин бетерәчәкмен бер үзем. Инде без 3 булсак, без аны 3 көндә бетерәчәкбез. Мин барысын да санадым, җәмәгать. Шуңа күрә Айгөл, Булат 3 көн, 2 көн ялаймы, яра шурц ним, калганын үзем ясап бетерермен. Карагыз аны. Яра җәмәгать, күп сүз, буш сүз. Барысын да эшләп бетергәч, яңадан тоташып, яңадан күрсәтәчәкмен аны теләсәң. Рәхәт инде монтаж җәмәгать, бер ширттең һәм бөтенләй бер әзер. Һәм мин монда өстәмә 2 көнемне бетердем тагын. Һәм инде эшемне тәмам саныйм, 100%. Bütün изоляторлар куелып бетте, изолятор араларындагы рейкалар өстенә шулай ук 30 мм изоляторлар шәпәдем, саморезлар белән бордым. Мөгаен киләчәктә ул саморезларын алып, калган тишекләренә дә шулай ук күбек тутырырмын дип уйлыйм. Ярыклар калган җирләренә инде күбек тутырып чыктым. Шулай ук менә монда ярык калган җирләренә, bütün периметр буенча шулай ук күбек тутырып чыктым. Кистем, тигезләдем, тәтиләдем. Барысы да ут. Булар бер төстә җәмәгать. Сезгә тоела гына. Бу бүлмәдә әзер, теге бүлмәдә әзер. Монда да нәкъ шундый ук situation. Шулай ук ярыкларын күбекләп чыктым. Шулай ук менә бу килеп җитмәгән кырыйларын күбекләдем. Һәм инде бер кызып киткәч, ишекнең ярыкларын да тутырып куйдым. Бүтән җанымны береп тырыштым. Һәм тау шүп калды. Каян килгән, каян җыелган, этем белсенме? Яра, күп сөйләнеп тормыйбыз. Пирометр белән атабыз да тикшерәбез. Элеккесен һәм хәзергесен. Идән өсте 11:6, 11:8. Кеше якта идән өсте 11:3. Җылытылмаган дивар 9:7. Һәм инде җәмәгать менә моңа ширттереп карасаң, ул дөрес күрсәтми никтер. 13:4, 13:6 һәм ул күтәрелә бара. Озаграк тоткан саен, 14-кә дә җитә. Дөрес дип әйтеп булмый моны. Шуңа күрә идәннең температурасын иң янәшә торган диварга төрттөреп карап белә торган булабыз. Уңайсыз хәр, бөтенләй басып торып булмый. Менә шулай итеп каратист стойкасында бассаң хәзер, чөнки баштыр әле. Тулы буең белән бассаң, менә шулай итеп басарга кирәк менә. Ябалак кебек. Шартлы рәвештә идән температурасы 13:7, 13:9 хәтта, 12:3, 12:2, 12:1. Исләрен китәр җәмәгать. Бүтән идән изолятор белән каплануына карамастан, бер нәрсә дә үзгәрмәде ахыры. Шулай сизелә әле. Һәр өскә менә без дә өстән аттырып карыйбыз. Һәм инде аннарсын нинди дә булса нәтиҗә ясап булачак. Линолеум өсте 19:4, 19:4, 19:3, 19:3. Линолеум асты 18:9, 19, 18:9, 18:8, 19:1. Саннарны үзегез күрдегез җәмәгать. 19:1, 18:9 хәтта, максимум 19:30. Идәнне җылаттым әйме? Температура күбәйде генә түгел, киресенчә төште. Нинди хәл бу? Ничек шулай була ала бу? Нәрсәне аңлата бу? Фундаментларын шыр ялангач була торып, идәнне генә җылату бер нәрсә дә бирми дигән сүзме бу? Юкса ул плитәләр фундаментка барып тоташа һәм аның теге перекрытие дигән әйберсе эшкә керүе, батышы күп булса шул бер 30 сантиметрдыр инде. Һәм аның кырыйлары бар инде, әйме шул кырыйлардан суынып, шуны хәтле эффект бирә ала микәнни ул? Ничек шулай соң ул? Әйтергә кирәк, минем идән тоташ җылатылган, бер нинди дә ярык юк. Бүтән булган ярыгын күбекләп тутыра бетердем. Хәтта рейка өсләренә дә изолятор куйдым. Ничек шулай булды бу? Җәмәгать, белүче кешеләр, ирек, син белергә тиеш, мөгаен, мин шулай дип уйлыйм. Рафаэль, Эльвира һәм дә инде төзүчегә укыган бенем лицей аркадашларым, әйтегезче миңа. Ничек шулай? Мин әле яшь, әле минем тәҗрибәм юк, шуңа күрә тәҗрибәле кешеләр рәхим итеп, менә монда аска языгыз. Яки шәхсән үземә. Чөнки бу минем өчен гаҗәп хәл. Ләкин шулай да мин моны төгәл белмәсәм дә шулай килеп чыгасым, бер турым сизенгән, шуңа күрә минем план Б бар. План Б-ны чынга ашырачакбыз 2нче сериядә җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.